Хайырлы кич. Бу көннәрдә балыкчылар рәхәткә чыгып, җиңел сулап куйды. 23 апрельдән 5 июньгә кадәр дәвам иткән Улдык чәчү 2023 операциясе тәмамланды. Әлеге чорның әһәмияте, нәтиҗәләре һәм сулыкларыбызда тереклек торышы турында студиябыз кунаклары белән фикер алышабыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар, тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне тимәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешмә билгесе. Илгизәр әфәнде, мөмкин булса кыскача гына әйтеп булсагыз иде, ул ел саен бара торган тыюларның мәгънәсе нәрсәдә, файдасы нәрсәдә дигәндәй ниндирәк операция булды ул? Әлбәттә, бу бик кирәкле эш дип әйтгәндә, чөнки табигатьтә бит инде ул үзен тәртибенә кертелгән, күп еллар, миллионлар еллар дип әйтсәк тә була, әле без тумаган бу дөньяда балыкларның инде шундый тәртибе булган. Яз көне алар бөтенесе дә елгаларда җылы урыннар табып, шунда улдык чәчәләр һәм шул тирәдә үсеп китәләр дә, аннан соң инде әкренләп үсеп баралар, әкренләп таралышып бетәләр. Шуңа күрә безнең хәзер күп кенә елгаларда бит инде шәһәрләрдә урнашкан, аннан соң күп елгаларда төрле кешенең хуҗалык эшләре алып барыла. Шуңа күрә балыкларга һаман шул урыннары тарайып бара дип әйтсәк тә була инде. Но әле Аллаһка шөкер безнең елгаларыбызда андый ышык урыннар табыла. Шуңа күрә балыклар шул урыннарны табып, шул улдык чәчү урыннарына җыелышып, улдык чәчеп, шунда үзләренең балаларын үсергә дип калдыралар инде. Шундый көн көтмәсәк, шундый көннәрне генә бер генә көн түгел бит әле ул безнең сузылган ди менә берничә атнага. Чөнки монда бит әле көннән дә тора. Мәсәлән, җылыда булуы мөмкин. Менә бу ел безнең ничектер яз итәрәк килеп җитте дип әйтәбез инде. Күп кенә вакыйгалар безнең итәрәк. Без аны күзәтәбез. Монда да шулай ук менә шундый интервал дип әйтик инде, шундый вакыт бирсәк, шул атна эчендә алар өлгереп калалар менә шул уллыкларын чәчеп. Шуңа күрә моннан соң берничә тә булмый шул. Безнең Иделгә улдык чәчәргә башка елгалардан балыклар киләме, юкмы? Безнең бит инде хәзер күбесенчә бөтен җирдә плотиналар ясалып куйган бит инде. Мәсәлән, Волга елгасында да бик күп кенә. Шуңа күрә элек борынгы заманда безнең Татарстанга кадәр килеп җитә иде. Мәсәлән, осетрлар, белугалар, кырпалар, алар бөтенсе дә килеп җитә иде безгә кадәр. Менә Чистай тирәләрендә менә билгеле андый фактлар, балыклар Каспий диңгезеннән күтәрелеп, монда улдык чәчеп, үзләре кире кайтып китәләр. Хәзер заманда кызганычка безнең һәр шул стерлядка гына булса дип әйтсәк инде, аның гына менә улдык чәчү урыннары сакланып калган ди. Без туры эфирдә эшлибез һәм кунакларыбызда соңга калырга мөмкин. Безнең әңгәмәгә Рөстәм Насыйбуллин да килеп кушыла. Хәерле кич сезгә дә. Сез сау килеп җиттегезме? Балыктан кайтышмы ничегрәк? Балыктан кайтыш түгел, соңгы тапкыр балыкта Астраханда булдык, базарында. Ай. Шуннан гына тиеп кайттык. Сабантуйга баргач. Стаж күпме стаж? Балыкчы стажы. Авылда туган бит инде мин, бәләкәй чактан ук балыкта. Яра, без балык тотмаган кеше белән сөйләшмәгән. Илдус абый. Ничегрәк быел? Менә бу 23 апрельдән башланган шор дип әйтик инде, нәрсә нинди тыюлар кергән иде? Бөтенләй су ягына якын барга ярамыйды моңа. Юк, алай юк түгел. Алай түгел. Шуннан да менә Илгизәр әфәнде әйтеп китте. 25-ннән быел иртәрәк килде дип санасак та, суның җылылыгы монда бик зарури факт булып тора бит әле. Балыклар, һәрбер төр балык үзенең температурасы җитмичә суда. Әле ул улдык чәчәргә ашыкмый. Аңа күрә әле ул теге 25-ннән 5 июньгә кадәр инде безнең Татарстаныбызда Кировск өлкәсендә 5 көнгә озакрак. Әле күп балыклар улдык чәчмәгән балыклар да бар. Шушук, сазан, сом, кушбаш, бәртәз дип әйтәбез инде бездән. Менә шуның ише балыклар әле улдык чәчәргә ашыкмыйлар. Аларның үз температурасы җиткәнен көтәләр суда. Ләкин безнең теге операция шоры узып та китте. Узып та китте. Менә шундый хәлләр. Ничә менә бу операцияны кертәләр? Ул вакытта балыкны тоту җиңелрәкме? Ничегрәк популяция кимиме? Монда җиңелрәк тә түгел, авырак та түгел инде. Монда без инде барыбызда ишеткәнебез бар. Борынгы заманнарда балык улдык чәчкәндә әйтик чиркәүләрдә чаңда сакмыйча торганнар. Менә шундыйрак нәрсә инде бу. Балыкның әйтик популяциясын саклау өчен, үрчесен өчен вакытында аңа тынычлык кирәк. Монда бер кармак
bir кармак чыбыгы һәм ике кармак тагып, яр буеннан тотарга ярый. Шулай донкалар, төрле менә шундый кайсы бер снастарга рөхсәт бар. Тыел улдык чәчү вакытында тыелган булса да. Тик спиннингка безнең Татарстаныбызда тыелган, хотя шул ук Астрахань, Саратов, шушы кайсы бер Ульяновский өлкәләрендә спиннингка тотарга ярый. Biz indi икенчерәк халыктыр күрәсең. Аучылыкта да нәкъ шул ук. Вазгыять күзәтелә, шуңа бер дә аптырамыйм җанабыз. Бу Шуңа яктан күрә килгәндә. улдык чәчкән вакытта балыкны борчымау бик кирәкле бер дип саныйм. Бик кирәкле. Балык дигәч инде шул ук вакытта су чисталыгы турында да сөйләшмичә мөмкин түгел. Елгаларыбыз ни хәлдә һәм балыкның популяциясе өчен уңайлы шартларны бездә. Әйтеп киткәнчә инде температурага бәйләнгән безнең. Быел яз бер 2 шартына иртәрәк килде. Май ахырында инде су 20 градуска хәтле җылынды. Апрель ахырында 17-15 градус иде. Шуңа күрә быел улдыкны да иртәрәк чәчкәндер дип уйлыйм. Суның муллыгы да быел җитәрлек, уртача алган елга карында күбрәк. Әмма бит яңгырлар булмады, кимеме булсы? Быел кар күп булды да, су яхшы җыелды. Быел яз матур булды. Суның чисталыгына килгәндә, аның шунда инде безнең проблема. Беренчесе ул безнең су саклыгыч эшләү рәвеше системасы һәм суның чисталыгы. Чөнки балык улдык чәчер өчен анарга чиста су кирәк. Алар шуның өчен инешләргә елганың өстенә дә җапланып менәләр бит инде. Шул вакытта менә балык тотучылар елганы аркылы ятмәрләр бүлеп куйсалар, менә бер елганың популяциясын бетерергә дә мөмкин дип була. Шуңа суның чисталыгын да карау кирәк, чөнки без эшлибез бит ПДК дип, предел допустимой концентрации суның. Менә кешенең балык рыбохозяйственный ПДК ул кеше өчен гигиенический ПДКдан бер 10 мәртәбә кырысрак. Чөнки балык бик чиста су кирәк. Икенче проблема ул менә безнең су саклагыч эшләү режимы. Чөнки Идел безнең су саклагычлары ул төрле регионнарда тора. Бездә менә салкын булса, инде Астраханда инде кызу, аларга су җитмәү сәбәпле безнең Иделдән суны төшерәләр, безнең күбеш су саклагычыннан. Балыклар шул камышларга тынычланырга кереп улдык чәчә, су китә дә һәм менә шул улдыкларын кибеп халак була. Менә шуның проблемасы күбрәк минемчә. Арнада бер киләү юлын тапканнар иде кебек, быел тагын нәрсә була бетәр. Әле улдык чәчмәгән балыклар җитәрлек бит инде. Менә хәзер кара тора һава торышы, әле бу килеп чыгарга мөмкин дип быелны да. Әлегә су төшә, әлбәттә, но бик күп төшмәй әле. Быел анда кызлар да булмады. Яңгырлар булмаса да анда каты кызлар да булмады быел. Менә сез әйтеп киттегез, балык өчен чиста су кирәк дип. Менә мин гел гаҗәпләнә идем, кармак тотып Казан эчендә балык тотучыларга. Димәк, алар тоткан балыкны ашарга ярый дигәнсезме бу? Һәм Данил, сез кайларга йөрисез балык тотырга шул Казанда балык тотучылар шактый. Менә мәсәлән, мин белгәне, алар тоткан балыкны ашарга ярыймы соң? Әйтегез әле шуны. Ашыйлар, Локомотив ягыннан менә балыкчылар анда шактый күп утыра, Локомотив кымлыгы ягыннан. Анда хәтта менә шу бетон ягы бүленгән секторларга һәм хәтта ниндидер ярышларда үткәрәләр. Менә секторлар буенча утырып, аларның үзләренең хөкемдарлары бар. Бу үзе бер индустрия дисәң дә була инде. Ашавын инде һәр кеше үзе карый. Ашыйлар, тоталар, аннары теге социаль шелтәрләрдә дә утырам, кай вакыт кирип чыгам, төркемнәргә карап кешеләр тоталар, ашыйлар. Һәм менә бу улдык чәчү вакытына да анда менә күз салсаң, балыкчылар арасында теге ник уйлап чыгардылар инде моны дигән әйбер юк. Шуннан да бөтенесе аңлап карыйлар. Һәм теге даими балыкка йөрүче кешеләр алар бик сак карый. Менә бу табигатькә дә, хәтта үзләре барган җирдә дә шүпләми дә, әле булган шүпне дә җыеп алып китеп фотога төшерәләр кай вакыт. Менә булган шүпне дә алып киттем дип. Шуңа күрә ул теге бик аңлап карыйлар. Инде үземә килгәндә теге балыкка йөрү, имында иң зур проблема вакыт мәсьәләсе. Вакыт булганда инде әлбәттә теге балыкка чыгып утыру бик рәхәт әйбер. Белмим, Әдиләгә шалтыраткан сайын Данил кай дип сорасам, Данил балыкка китте. Ул бәлки аны хәзер берни итеп алгандыр үзенә. Сәбәп итеп. Җайлы әйтеп сатарга. Илдус абый, кыскача гына әйтеп әйтсәк, иң чиста дигән һәм балык тоту өчен кулай, экологик яктан уңайрак дигән елгаларны әйтеп узып буламы? Була, менә тәҗрибәдән чыгып әйтә алам, безнең якын тирәдәге ошо елгалар арасында иң чиста су Вяткада. Вятка, Нократ. Кама,
Икенче орында дип була. Икенче орында дип әйтегенде, Шулман елгасы. Шулман Волга кызганычка каршы 3нче орында гына кала инде. Казан су елгасын кояп куябыз, чөнки менә Казанга керә, әле монда чиста орны дип тотып утыручылар бар, мәсәлән. Соң шикләнәм мин анда тоткан балыкны ашамас идем. Казан судагы. Димәк, ул бөтенләй ахыргы урынга кала булып чыга. Шулай дип саныйм. Менә Казанда кибет киштәләрендә, базарларда безгә тәкъдим иткән елга балыклары алар белән кая тотыла? Төрлесе төрле җирдәдер инде. Төрлесе төрле җирдә. Балык хуҗалыкларында һәм башкаларда. Күбрәк шул я Кама, я Волга. Монда вятка балыгы юк инде. Вятка балыгы тәме белән үк аерылып тора. Бөтенләй икенче. Бер үк балык. Бер үк судак сыла балыгы әйтик. Менә Каманыкы, менә Волганыкы, менә Вятканыкы. Вятканыкы беренче орында. Аны Кыратның балыгы ни өчен юк? Аны ошонда ук алып бетерәләр булып чыгамы? Ап килмиләрдер, шундадыр. Шундадыр. Сәбәбе. Балыкчылар белән әңгәмәбезне без рекламадан соң дәвам итәрбез, бездән аерылмагыз. Хәерле кич, Тоян нуктасы студиясында туры эфирда балыкчылар белән әңгәмәбезне дәвам итәбез. Улдык чәчү турында, иң чиста елгалар турында сөйләшеп алдык инде, ишетмисек калган булсагыз, сочувствую татарча әйткәндә, белми торырсыз әлегә, вакытында кабызырга кирәк телевизорны, без чыгып баскач имел үзе. Шулай да балыкчыларның һөнәрләрен аңларга була, хобби дип тә карарга була, ләкин хәтта алар арасында да мин бик аңлап бетермәгән категория кешеләре бар. Риваль Хисматуллин. Композитор булганга күрә түгел, балыкны тотканнан соң аны сулы ваннага салып торып, жуып, шунда күтәреп алып, үлчәп карап, шуннан кире суга кертеп җибәреп, ләззәтләнеп, ике кулын силтәп кайтып китүчеләр. Бу каян килеп чыккан әйбер? Кайларга йөрисең син? Нәрсә кызыгы бар аның шулай? Бу әйбергә үзем дә бик аптырыйм. Мин бу юнәлештәге бер 3 елдыр инде шөгыльләнү. Мәсәлән, мин ул нәрсәдән чыга, менә бер дәүрәк карп һәм сазан тотып караганнан соң, менә шунда кереп китәсең. Һәм менә шундый сулыклар эзли башлыйсың, спортивный водоем дип әйтгән татарча әйтсәк. Бүгенге көндә Татарстандалар күп түгел. Менә без мәсәлән күпрәк җырыйбыз инде Мари иленә, Йошкар-Ола шәһәреннән генә ерак булмаган бер авылда бар шундый бер сулык. Менә ул инде шин спортивный водоем, аның кагыйдәләре, законнары күп. Син балыкны тотканнан соң аны алу әйберләрендә бер төрле булырга тиеш. Һәм менә шул син әйткән ваннага саласың, шуннан сөеп назлыйсың, авызларына антисептиклар сиптереп, ансы да бар, ул кирәктерме, юктырмы, балыкның теле юк, ул безгә әйтер инде ул әйберне. Туктагыз егетләр. Туктагыз дип. Һәм качкачасың, төшәрлеге булса, һәм җибәрәсең. Моның мәсәлән миңа нәрсә бирә бу? Менә шул балыкны судан чыгаруның рәхәте. Әгәр дә мәсәлән мин мондый балык тотсам, мин сизмим дә инде ул бармы, юкмы. Мәсәлән 2 килолы сазан була икән, ул уже синең белән көрәшә. Һәм менә шул көрәшнең рәхәте, аның тартуы, менә шул рәхәт өчен җырыйм мин аңа. Балыкчылар татарчалатып әйтсәк, җыйлы аны өйгә кайтып кыздырып башлыйсы килми. Бездә алай балык яраткан кеше юк та, без бик сирәк кыздырабыз. Мин инде андый гына сулыкларга йөрмим бит инде. Монда Татарстанда менә йөрим шулай түләүле бер күлгә. Менә аның балыкларын ашыйбыз һәм таратам мин дусларга, сораган кешеләргә. Монда яшерен батырын түгел, балыкчылык белән минем кызыксынып бер җенләнеп алган вакыт булды. Һәм ни өчендер нәкъ менә шушы карплар тоту ягын бик кызыгып өйрәнә башлаган идем мин. Ләкин аучылык белән дә шөгыльләнгәч, һәм карп тотар өчен кирәк булган бөтен кармакларын, бөтен вак-төякләрен, киемнәрен күз алдына китергәч, әйтәм моның белән бөтенләй дә ыштансыз каласың икән дип кирмәскә булдым. Балыкчылар арасында син карповик дип аталасың инде, әйме? Менә шул карп буенча, Ойда шулай әйтик. Шулай әйтик. Шулай әйтик. Фидерщик. Аның менә үз бәясен санап караганыгыз бармы? Бик кыйбатлы хобби түгелме? Ну, безнең шикелле җүләр өчен мөмкинлекләр зур. Инде бренд артыннан куучылар бик күп, төрле бәя бар. Миндә андый кыйбатлы әйбер бар дип сорамыйм мин. Ләкин мин ул әйберләрне берсен дә алмасам, мин ел буе кыйбатлы кызыл балык ашап яталам. Күпме булды инде ул? Ул кызыл балыгыннан тора инде, Кем ничек ашый инде? Кем ничек ашый инде? Мин Аллага шөкер шуңа матур гына ашап йөрим, шыпырт гына. Әле ярый кирип китмәдем дип. Илдус абый, сез инде күбрәк Нукрат якларына йөргәч, сез инде ерткыч балыкка. Тиз генә сорап алыйм, иң рекорд дип әйтегез. Син шуның өчен йөрисең бит инде. Трофей. Ничә килограмм? Ничә килограмм булды? Әлегә иң зуры 6.
6. 6. Ну, менә 5-тән артыклары бик күп булды. 5 ярымнар, 5 новалар бик күп инде. Менә 6-дан артыган юк әлегә. Илдус ай, бәр әйді. Карп сазанга килгәндә мин ул этапны уздым инде, минем рекорд 10 килограмм. Караптар арасында. Әйе. Йырткыч балыклар арасында? Йырткыч, судак, әйтик, балыклар арасында ул йырткыч балыкларга керә инде, анысы 12 килограммда 25. 7 килограммда 25 грамм. Ялгыш. Балыкчы барыбер арттыра. Җәйеннәр сон. Юк, җәен тотканым юк. Ялгандан. Кармак белән балык тоту моны инде аңлап була. Менә йәтмә белән балык тотучыларга ничегрәк карыйсыз? Балыкчылык бит инде ул. Балыкчылык бит инде Борынгыракта Бу ул. бик проблемадыр инде бу. Чөнки менә кышкы балыкка мин дә йөрим. Анда яки судактасын, я бёрыш, мәсәлән. Мин бер бабай белән утырып кирдем. Бер буранда чана белән алып керәләр безне. Ул әйтәме, олы бабай, мин 40 ел йөрим ди, менә монда йөрим гомер буе ди. Һәм менә мәсәлән без элек тишәйек ди, әгәр дә шул бер тишектән 2 бёрыш ләкән булса, ләгә икән, без күшәйек ди, судак эзләйек ди. Һә бёрыш табып булмый ди. Чөнки ул судак әйбәтрәк санала инде бёрышка караганда. Һәм менә ул проблема ситтә диде ул, шул җәтмәдә диде. Санап бар диде. Мин санап бардым, ул әйтте, 28-не санадык менә чыгып киткәндә генә. Әле аларны бер кеше куйган булырга да мөмкин. Чөнки 30-ар җәтмә куючылар бар. Иделдә эшләгән саен, менә чыккан саен җәтмә тапмыйча кайткан юк. Аларның проблемасы элекке борынгы дигән, элек бит алар җәтмәне үзләре йөргән, бик кыйбатлы эш булган инде. Хәзер Китайдан җин одноразовый җәтмәләр белән бигрәк бетерәләр балыкны. Җәтмәчеләрендә төрлесе бар җәмәгать. Ул Кытай җәтмәсе чуалганнан соң балыгын җыеп алалар, анда инде берәр төрле шушындый вагырак теге бер гибридме, фәләнме булса, ул аны шорнап бетергән булырга мөмкин. Аны инде кискәләп ташлаганнар да, балыгын алганнар да җәтмәсенә яраксыз дип шунда йөзеп йөриячәк инде ул. Әле шунда тагын балыклар кирип, шорналып үлеп, сасып нитеп шунда ята торган әйбер инде ул караганда. Менә аучылар турында без тапшыру эшләдек бит инде. Бик күп этика турында сөйләштек. Менә балыкчыларның бер үзенә күрә бер этикасы бармы аларның? Нәрсә эшләргә ярый, нәрсә эшләргә ярамый? Мин күбрәк менә соңгы елларда һәр елга кыслалары белән кыслап торырга яратам инде. Аулар алып, аның эченә ул чыгымлы да түгел бик, аның аулары бик кыйммәт түгел. Эченә сарымсак, шундый ис чыгара торган исләткечле әйберләр салып, елгага безнең Норлат районында зур Ширмешән елгасы. Шунда елга чиста инде, чөнки кысла яши анда. Шуңа күрә күбрәк соңгы елларда кыслага белән тотып, балыгын да табыз инде. Сорауга килгәндә Этика менә Данил бәлки син ярдәм итәрсең. Этика дигән әйбер бармы? Этика дигәннән син әйткәч иң беренче теге кулакка нәрсә килеп чыкты. Уңыш теләгәндә һәр вакытта да ничек дип әйтәләр? Ни хвоста, ни чешуи. Менә шул сүз инде иң беренче йөри. Теге ни пуха, ни пера дигән кабул ителмәй, уңышлар телим дигән сүз кабул ителмәй. Менә теге ырым-шарымнарның иң өстәгесе шулдыр мәгәен. Аучылар арасында, мәсәлән, казга яки гомумән кош-кортка ауга чыккан вакытта капкалап аларга дип булса да күкәй яки йомырка, кем ничек әйтә торгандыр. Алып чыгарга ярамый. Пешкән йомыркасы иң ходовой әйбер бит инде ул. Теге кушка чыгасың, үзең күкәй тотып чыгасың дигән балыкчыларда шулай ярамый. Балыкчыларда шулай. Икра җинде ул күкәй. Ярамый. Сез ераккарак киткәнсез җәмәгать. Балык консервасы алып чыгарга дигән. Шулай ярамый. Менә минем бер апчыгасым килә әле, бер апчыгам. Икене алам. Нигә ярамый? Безнең бер җегетебез бар балыкчы. Балтач районында Булат исемле инде ул. 12 күкәй апчыга ул. Шул күкәйне ашап бетергәч балыкны таба башлый. Аның нәйе бармы? Теге елгага 10 метр кала ашап бетергә кирәк дигән. Юк, ансы юк. Лодкада ашап бетерә ул аны. Алайда егетләр, бу гомуми сорау булсын, күбрәк балыкчыларга кагыла инде. Ырым-шырымнар сериясеннән әйтик, аучыларны яратмыйлар, сүздә юк. Балыкчыларга ничегрәк карыйлар, мәсәлән, шуртан балыгы турында әйтәләр. Кайсы бер төрләрендә, Илгизәр әйтерсез, башында хач кебек итеп күренеп торган ние була, рәсеме була. Имештирем, татарларга, мөселманнарга аны ашарга ярамый. Шулык җәен балыгы, ул инде җыен килде китте, калдыкны ашап ята, теге падылчык дип әйтәләр бит инде. Ни өчендер? Гәрчә ул бик оста яткыч булса да, үзенә кирәк вакытта ана да ярамый дип әйтәләр. Менә андый сүзләр ишеткәнегез бармы? Алып кайтма бу шортанны. Ник тотасың ул кысланы, кыслада? Җәйенне менә яргач эшеннән кумаклар да чыкканы бар, күргәнем бар, күз алдымда булганы бар. Кыслалар да шул тирәдән бит инде бер караганда. Ну алар инде үләксә булса, аны гел ашап бетерәләр. Санитарлар. Әйткәннәре юкмы менә шул китенде шуны ашыйсың? Юк. Илгизәр абый, менә кайсы балыкларыбыз нинди төр балыклар дип әйтик мисың, куркыныч астында хәзер. Менә кимү ягында.
Нәрсә ягына? Нинди балыклар куркыныч астында хәзер? Без кеше өченме? Юк, гомумән, менә Гомумән- популяциясе кими. Кимеп бар. бара? Хәзер әйтәм, иң беренче без искә төшергә тиеш кызыл китапка кертелгән балыкларны. Аларның төрләре безнең Татарстанда Алар тутыла алар калса, күп җибәргә түгел. кирәкме? Алар үзләре күп түгел. Шуңа карамастан, аларга игътибар бирергә кирәк. Менә мин шуны гына әйтеп китим дигәнем, менә монда бик күңелле генә әйберләр сөйләделәр безгә. Дусларыбыз, яшь егетләр, балыкчылар, менә без сүз алып барабыз, без аерырга тиеш чын балыкчыны, менә алар чын балыкчылар. Браконьердан. Чөнки менә сез әйтеп киттегез, егетләр дә аны турында сөйләде. Чын балыкчы ул белә кайчан, кайсы җирдә, кемне, бөтенсендә җитмәс, кармакка булса җитмә белән тотканда, сез бит беләсез инде, кармакны ташлаганда, без бит белмибез, су астында кем анарга ләгә, кем шиертә анда. Шуңа күрә чын балыкчы нишли ул? Тота да кирәк булмаганна, кирәк булмаган дигән инде файдалы балыкларын, аларны бөтенсен чыгарып җибәрә, менә сез сөйләгәнчә. Браконьерлар, алар аны берсендә карамалар, бөтенсен рәттә алып бара. Хәзер инде менә безгә сезнең соравызга кем безгә нинди зарар китерүчеләр? Монда без инде искә төшәбез. Менә мин аны татарчасы исемен әйтәлмим, бәлки сез әйтерсезләр, подкаменщиклар, бычки. Ул инде менә су төбендә яшәүче балыклар, күбесенчә менә йылы якларда, диңгез якларыннан шулар безгә безнең илкәләргә кадәр килеп җиттеләр. Менә алар башка балыкларның улдыкларын ашыйлар. Менә алардан хәзер ничек булса да котылырга һәр котылы булмас инде подкаменщиктан дип әйтәге. Но менә ул безгә бик күп зарар китерә. Балыкчылар аны бик яратмыйлар, ул әле ләкмидә ул кармакка. Ямсыз әле алар җитмәсә. Шуңа күрә әйтәм ич, менә ул уже безгә проблема хәзер үк тудырып китте. Киләчәктә менә карап торабыз нәрсә булып китер. Ашарга ярамаган балыклар. Аны ашарга да, аның ите дә юк инде. Юк, менә Мәчедә ашамас инде аны. Тотып та булмас әле аны. Ну менә безгә зарар. Позитив яктан карасак, егетләр, менә чираттан әйтеп чыксагыз да була, иң дәрәҗәле балык. Безнең якларда тотып була ала. Сазандыр инде. Сазан. Сазандыр. Сазан Шул инде. Кысла. Кысла обязательно. Менимчә судак. Судак. Шуртан. Кызыл балык. Кызыл балыкны бездә тотып булмый. Әйбәт балык. Шурттан кызыл балык. Кырый. Шушма буенча бер. Сезнең ничә дидегез рекорд? 6 килолы сазан. 6 килолы сазан, Данил. Мин алай уста балыкчы түгел. Мин үзем тоткан бер 2 килодан арткан юктыр, булай теге мактаным инде кешегә бергә дус малай белән 8 килолы шуртан чыгарган булды инде. Аның кармагына эләгеп инде ул. Икешеле кысла. Үз әйберсендә, үз версиясендә кала. Илдус абый, кыскача гына 30 секунд эчендә генә Шушма елгасы торышы турында сезнең белән тапшырулар эшләгән идек. Нәрсә хәлдә алга китеш булдымы? Берничә очрашу булды бу темага. Сезнең студиягызга да бик зур рәхмәт әйтәс килә. Бу сөйләшү шушында башланды, шушыннан китте ул эшләре. Аллага шөкер. Эш яхшылыкта, чиста. Исе дә юк. Суы да чистарды. Балыклар да күренә башлады. Алабуга биткәни ул күренә башлады. Озаклык булам булса да алга таба барабыз, Алла бирсә. И шушында хезмәте, өлеше кергән һәрбер кешегә әйтик мөмкинлектән файдаланып бик зур рәхмәт әйтәс килә. Хатлар язуда катнашкан, подпислар җыюда катнашкан, президентларга хәтле хатлар яздык. Инде җаваплар килеп барды. Менә әйтик инде хәзер Илдус абый, кызганыч, безнең вакыт бик кыса. Рәхмәт әйтәсе килә җегетләргә, сүзләрендә тордылар, чиста су агызалар хәзер. Нәрсә генә дисәгез дә, нәрсә җыеласыз инде, нәрсә сөйләшәсез инде сезгә диючеләр өчен менә бу бик яхшы җавап булды. Нәтиҗәсе бар. Һәм балыкчы гына димәгез, балыкчыларның да менә шундый дөрес позициядә һәм актив позициядә торучылары җитәрлек, Аллага шөкер. Таянырныкта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз. Рәхмәт.